Сәлем дуслар, эфирда минем Мөнир Рахмаев. Демәк, яшьлек тавышы тапшыруын башлап җибәрик. Бүген хит парадта кумирлар танылган шәхесләр турында сөйләшербез. Президентларның кумирлары бармы? Алар үзләре кумир булырга телиме? Хәзер белербез. Гадәттәгечә хит парадыбызда яңа җырчы премьераны каршы алыйк һәм 1320 номерына тавышлар юллыйк. Явазлык күздә юк, җан әрнүдә юк. Бүрегә зирәклек гасырлардан килә. Күңелемдә минем рухи гөреш яши. Иреклеккә байлык һәм гаилә бәхете. Аңла мине иркем, сөйгелем син аңла. Яратам бәлки ай нурлары чакыра. Балаларны сөеп янәшәдә булып, тормыш авырлыгын чишеп яшим мин. Азатлык сөючән хыял диңгезендә, бөркет кебек күккә очар идем мин. Саф бәхет миннән бәгырем сорама. Киң иреклегемне зинһар бәйләмә. Кыргый бүре халкы миндә гел яши.
Дуслар, исегезгә төшерәм. Яраткан җырчыгыз яки җыр өчен тавышлар юлларга була. 1320 номерына тавыш сүзе белән башлап, җырчының кодын юллагыз яки TMTV сайтына кирип тавыш бирегез. Барысы да сезнең кулда. Кайттым тагын, бик сагынып бала шакларны. Шаулап турсын, һәр чак синдә тормыш, сүндермикче миштә ушакларны. Әй үрнәгем минем, газиз туган авылым үрнәгем. Синнән матур гүзәлрәк җирне мин бер байларда да күрмәдем. Үрнәгем минем, газиз туган авылым үрнәгем. Синнән матур гүзәлрәк җирне мин бер байларда да күрмәдем. Үрнәк авылында туып үстек, шуңадыр да моңлы җырлыбыз. Сагышларны бассын әле менә безнең шушы моңлы җырыбыз. Әй үрнәгем минем, газиз туган авылым үрнәгем. Синнән матур гүзәлрәк җирне мин бер байларда да күрмәдем. Авылдашлар хәл белешеп торыйк, ешрак кайтыйк туган якларга. Авылыбыз урамында калган, сагындырган бала чакларга. Әй үрнәгем минем, газиз туган авылым үрнәгем. Синнән матур гүзәлрәк җирне мин бер байларда да күрмәдем. Әй үрнәгем минем, газиз туган авылым үрнәгем. Синнән матур гүзәлрәк җирне мин бер байларда да күрмәдем. Синнән матур гүзәлрәк җирне мин бер байларда да күрмәдем. Әй үрнәгем минем, әй үрнәгем. Синнән матур гүзәлрәк җирне мин бер байларда да күрмәдем. Үзе дә композитор булгач, Гөлназ Закированың кумирлары да композиторлар Грик Рахманинов яки. Җырчылардан ул Уитни Хьюстон белән Зәйнәп Фәрхетдиновны яратып тыңлый. Гөлназ өчен 1320 номерына тавыш 089 кодын юлларга онытмагыз. Алмаштырмам иркәм берни белән, җылы карашыңның яктысы, тик син генә янган йөрәгемдә, сүнмәс кояш булып балкыйсың. Иркәм сине назлы карашыңнан, гөлләр чәчеп
Yığıştıra olmaz Qarашыңны Sanduq aşılı alsu Dağnarda Yanğan yüreğine Dava bulmaz Şişmelerden işker Sularda Yirgem senin Nazlı qarашыңına Güller şeşek Ataş güller Elle şuna miken Alar miğa Gül şeşeklerinden Serli qarашыңны Күрмей тұрсам Сағынам мен шуныдай Юқсынам Білсәң иде бәғрім Сеннен башқа Дүнияның бір еме Юқсыман Иргәм сенен Назлы қарашыңына Güller şeşek Ataş güller Elle şuna miken Alar miğa Gül şeşeklerinden Süykümlü İrgem senin Nazlı qarашыңына Güller şeşek Ataş güller Elle şuna miken Alar miğa Gül şeşeklerinden Süykümlü Elle şuna miken Alar miğa Gül şeşeklerinden Илнур Мусин үзе язган җырлары тамашачыларга яшәргә көч биреп, дәрт истәп торса, кумир булырга каршы түгел. Талантлы җырчыбыз сезнең экраннарда. Аның коды 090. Başımдағы fəriştə Mingə bir gündəştə Zanya yürmədi Ütkərmə vaqtını boşqa Əyləndirmə qışqa Ömür qısqa bir Bulğan bar köşümnə jıyıb Yat buylarına tıyıb Balğamı tılam Matur bəxtli durmuşqa Tugel salqın qışqa Yazğa yol alam Qışlar birdə uçmaz idi Jirdə yürür idi Qurqsa biyekdən Bular birer ələ deyib Bir joy çıgar deyip
Көп вакыт үткән Әйтмә кулыңнан килмәс дип Хыялым сүнмәс бит яшим өметтә Алда вак юл җитә сизәм Мин ышанам беләм Сагышлар үтә Әйтмә кулыңнан килмәс дип Хыялым сүнмәс бит яшим өметтә Алда вак юл җитә сизәм Мин ышанам беләм Сагышлар үтә Yazmış türlü sınav birdi Üzgələndim küydüm Mutlarga kirdim Kullarını kısıp yuduruk Yaşim meni yuqa dip sırau birdim Bulgan бар күшімні жиып Ят уйларына тайып Алға ұмытылам Матур бәхетле тормышка Түгел салқын қышқа Язға юл алам Хыялым сүнмәс бит яшим өметтә Алда вак юл җитә сизәм Мин ышанам беләм Сагышлар үтә Булган бар көчемне җыеп Ят уйларына тайып Алга омтылам Матур бәхетле тормышка Түгел салқын қышқа Язға юл алам Матур бәхетле тормышқа Түгел салқын қышқа Язға юл алам Чиратта Динар Юсупова һәм Руслан Тимерлановлар. Русланның кумир буласы килә, ә үзенең кумиры Әнисе. Аның коллегасы Динара өчен Стәлитамак егете 4 кырылы Параолимпия уеннары чемпионы Ирек Зарипов кумир. Аның белән бик сокланам, диде Динара. Следующий. Как ты? Нормально? Сидят, блин. Ты победишь. East Somerset. Oh my. Birinchi topqir ko'rib g'ashiq bo'ldim men senga, yuragim yonar. Xayoling sening kimda sening o'ylaring, ayt endi menga. Юкка дустым тырышма Уйларында әлі сүйу мөхәббәт түгел Теләгән алтын алма Әгәр булса кулымда Бәлки күз күрер Алма, бакчамда үскән алма Бүләк итәм мин сиңа кызыл алма Алмыйм, кирәкми кызыл алма Кирәкми айфонлы алтын алма Алма, бакчамда үскән алма
singah kızıl alma. Almayayım almayayım gerek mi kızıl alma. Gerek mi iPhone'lu altın alma. Vada biramin singah alı birerge yıldız zangar kukardan. Agar tilaging bulsa bula getirmin singah kumush yaktı ay. Uzdurma vaqtini hazır endi bo'sh so'zlarga bu damlashamayim. Isbotla so'zlaringni yuragim tilaklarin turmushga oshir. Olma bakşamda ıskan olma. Bula vitamin singah kızıl alma. Almayayım gerek mi kızıl alma. Gerek mi iPhone'lu altın alma. Olma bakşamda ıskan olma. Bula vitamin singah kızıl alma. Almayayım gerek mi kızıl alma. Gerek mi iPhone'lu altın alma. Alma kızıl alma. Ama bakşamda ıskan olma. Gel alma. Bula vitamin singah kızıl alma. Akşanım Ayşin nasıl bıdımınya. Yokum yoku tugul kanatlar kunel. Şaşa tipe yürek sinesini kıtı. Olma bakşamda ıskan olma. Bula vitamin singah kızıl alma. Come on. Almayayım gerek mi kızıl alma. Kızıl alma. Gerek mi iPhone'lu altın alma. Alma. Илнур Сафиуллин үзен кумир булырлык шәхес дип саный. Күңел белән халыкка җырның мәгънәсен җиткереп башкарам, ди Илнур. Шулай ук җырчыда күпләргә үрнәк булырлык сыйфатлар, хыялга омтылу бар. Киләчәктә Илнур үз хыялына ирешер дип өметләнәбез. Шатыланып яшим һәр килгән көнегә. Дөньяларым димен түгәрәк. Сез туганнар, дуслар булганда, вакыт үтә сизелми тизрәк. Бер кайчанны да Килгән яңгырлары үтә, ут яшеннәр яшенәсә дә. Таянырдай бар якыннарым, язмышларым ни күрсәтсә дә. Бер кайчандан
Чәчәкләр атыр болыныда, башыны имән ауырлыққа, сикәлтәле тормыш юлында. Bir кайчанны онытылмый күргән изгелек туганнардан. Нишлим инде дигән чаклардан, дусларым бар, кулларын сузган. Bir кайчанны онытылмый күргән изгелек туганнардан. Нишлим инде дигән чаклардан, дусларым бар, кулларын сузган. Дусларым бар, кулларын сузган. Дусларым бар, кулларын Илхам Шакиров, Хайдар Бигичев, Тахир Якупов, Рафаэль Якупов үшін кумирлар шулар. Спортта ул бокс түрін ярата. Майк Тайсон, Николай Валуев шығышларын яратып қары екен. Келме дейсің, жыр үшін 1320 номерына тауышлар yollamay қалмағыз достар. Eyvallah, marhasın birinde kırıp çay içip al. Рахмәт әбием, хәзер керәм. Әби şeylerin бик тәтәмне. Әмма дә ләкин әби бабай миңа бер киңәш бирегезсез харышын. Бер кызга гашык булдым бит. Белмим инде, күңелем тарта менә шуңа. Әллә Казаннарга гына барып кайтыйммысың? Ey oğlum, Kazan'a barı vermesen, avulda kurşudagına da mine diyen kızlar var bey. Bir күрүдә гашык булдым, нишләтим йөрәгемне. Син мине аңламыйча үзләсең үзәгемне. Килмә дисең, үземә дисең, кагылма йөрәгемә. Мин башканы сөям дисең, ул гына йөрәгемдә. Килмә дисең, үземә дисең, кагылма йөрәгемә. Мин башканы сөям дисең, ул гына йөрәгемдә. Әмір бере алмыйм, бәгърем йөрәкәем тыңламый. Синең ниләр уйлаганны ул һич кенә аңламый. Килмә дисең, үземә дисең, кагылма йөрәгемә. Мин башканы сөям дисең, ул гына йөрәгемдә. Килмә дисең, үземә дисең, кагылма йөрәгемә. Мин башканы сөям дисең, ул гына йөрәгемдә. Аптырашта калдым инде ике ут арасында. Килмә йөрмә дигән сайын сөюм артагына. Килмә дисең, үземә дисең, кагылма йөрәгемә. Мин башканы сөям дисең, ул гына йөрәгемдә. Килмә дисең, үземә дисең, кагылма йөрәгемә. Мин башканы сөям дисең, ул гына йөрәгемдә. Bir
Күрде гашык булдым нишләтим йөрәгемне Син мине аңламыйча үзәсең үзәгемне Килмә дисең үземә дисең кагылма йөрәгемә Мин башканы сөям дисең ул гына йөрәгемдә Килмә дисең үземә дисең кагылма йөрәгемә Мин башканы сөям дисең ул гына йөрәгемдә Килмә дисең үземә дисең кагылма йөрәгемә Мин башканы сөям дисең ул гына йөрәгемдә Килмә дисең үземә дисең кагылма йөрәгемә Мин башканы сөям дисең ул гына Oğlum uyan, dünya bu. Илнар Гыйльманшин үзенең кумир була алмавын әйтә алмады. Вакыт күрсәтер ди. Илнарның кумиры Джейсон Стэтхэм икән. Тормыш ямәҗире белән хит парадыбызда катнашучы Илнар өчен 1320 номерына 086 кодын юллагыз. Nazın koyaşı nuru günlərimnin yaktысы Minnim şuşu süzülərime karşı kiler kayısısı Sin biləsin minde bilən Kırmış yemettiğim yarıda Tugili bitul baylık akşa Tugili bitul manzarada Sin biləsin minde bilən Kırmış yemettiğim yarıda Tugili bitul baylık akşa Tugili bitul manzarada Turmuş yemi bir-birini süyüp anlap yaşauda Eyttir sizni eytmey kalıp Kirek şakta dəşimauda Sin biləsin minde biləm Turmuş yemettiğim yarıda Tugili bitul baylık akşa Tugili bitul manzarada Sin biləsin minde biləm Turmuş yemettiğim yarıda Tugili bitul baylık akşa Tugili bitul manzarada Turmuş yemi bir-birini hürmet ite bilüde Şen işkili sözler etip Tugili bitul külüde Sin biləsin minde bilən Turmuş yemettiğim yarıda Tugili bitul baylık akşa Tugili bitul manzarada Sin biləsin minde bilən Turmuş yemettiğim yarıda Tugili bitul baylık akşa Tugili bitul manzarada Sin biləsin minde biləm Turmuş yemettiğim yarıda Tugili bitul baylık akşa Tugili bitul manzarada Sin biləsin minde biləm Turmuş yemettiğim yarıda Tugili bitul baylık akşa Tugili bitul manzarada Tugili bitul baylık akşa Tugili bitul manzarada
Марс Ярулинның кумиры укытучысы Татарстанның халык артисты Мингол Галиев. Аның кебек татар милләтенә хезмәт итә алсам, күпләрнең кумиры була алыр идем, дип саный җырчы. Беренче эшлекне ачып җибәрәбез игътибар экраннарга. Кем булган соң ул шул кадәр? Туй була. Ничек? Беренче очрагынга тотам да кияүгә чыгам. Ике йөрәк бүген бергә тибә башлый торган көн. Тормышны дәвам иттереп, яшь гаиләдә туган көн. Туй, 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 бүген бездә туй, гөрләп тора кызыл туй. Акыллы кияү егетле, уңган чибәр кызлы туй. Туй, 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 бүген бездә туй, гөрләп тора кызыл туй. Акыллы кияү егетле, уңган чибәр кызлы туй. Кыда булды чите кешеләр, кемдер булды кыдагый. Әйдә шампан күтәрик дип, берсен кыдалый. Туй, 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 бүген бездә туй, гөрләп тора кызыл туй. Акыллы кияү егетле, уңган чибәр кызлы туй. Туй, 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 бүген бездә туй, гөрләп тора кызыл туй. Акыллы кияү егетле, уңган чибәр кызлы туй. Киләчәккә бәхет теләп, Ходай үзе башлаган. Яшьләр өчен яңа тормыш, кызыл туйдан башлана. Туй, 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 бүген бездә туй, гөрләп тора кызыл туй. Акыллы кияү егетле, уңган чибәр кызлы туй. Туй, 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 бүген бездә туй, гөрләп тора кызыл туй. Акыллы кияү егетле, уңган чибәр кызлы туй. Бер генә сорау. Синең исемең ничек соң? Минем Марс. Марс Ярулин. Ничего себе, тиз генә ипигә барып килдем. Акыллы кияү егетле, уңган чибәр кызлы туй. Ни кызганыч, яшьлек тавышы кагыйдәләренә буйсынып, без бүген хит парадыбызда гел алдынгы урында торучы Мәдинә белән саублашырга мәҗбүр. Клипны соңгы тапкыр тыңлап узыйк. Көтмәгәндә ташкын булып агылыр идем. Иң яшәрен кылларыңа кагылыр идем. Шулай тәүге сөйгәнә яңартыр идем. Мин үзем дә сине эзләп яратыр идем. Шулай тәүге сөйгәнә
Мин кумир булырлык кеше түгел, дип кырт кисте Инсаф Гайнуллин. Аның фикеренчә, һәр кеше үз юлы белән барырга, үзе теләгәнчә яшәргә тиеш. Әгәр дә аның белән килешәсез икән, 1320 номерына 092 кодын юллагыз. Беренче баскыч, абсолют җиңүчене каршы алыгыз. Dünya bizni yüdete, birişməskə öyrətə, naqıtırırğa, kilgən davullarığa. Sığılmazqa sınavlarda, qayğılarda, sırhavlarda, Үзіңə hər vaqt tuğrıq alırğa. Tuğrılıq, senin tuğru yolun, dostlarının nıq qulu, ailənin eminligi, bəxtli bulu mümkünligi. Tuğrılıq, ədiyyədiyin rəhməti, kişilərinin zor hürməti, ol qüdrəti Allah'ının, rizalığın alu anın. İki akış yüze gülde, ışağınlar alar bizge. Tuğrı ihlas, məhəbbət qışlarda. Ana balasın yarada, paraşı bilen jılda. Şeşek şeşekke uğrilgəndəy qırlarda. Tuğrılıq, ol senin tuğru yolun, dostlarının nıq qulu, ailənin eminligi, bəxtli bulu mümkünligi. Күңелің шиста булсын, иман нуры белән тулсын, йөрәгең көйләнсен яхшыга. Тугры бул үзеңә, вәгъдә иткән сүзеңә, гаиләңә, дусларыңа һәм Аллага. Тугрылык, senin tuğru yolun, dostlarının nıq qulu, ailənin eminligi, bəxtli bulu mümkünligi. Tuğrılıq, ədiyyənin rəhməti, kişilərinin zor hürməti, ol qüdrəti Allah'ının, rizalığın alu anın. Tuğrılıq, ol senin tuğru yolun, tuğrılıq, ol senin tuğru yolun, ol senin tuğru yolun. Bir saat davamında sizning bilan men Munir Rahmayev edim. İkinci odnaga ko'rishirmiz. Пока.
алып баручыларның қызыклы образы үшін supercostume.ru кибетіне рәхмәтебезне белдерәбез. Supercostume.ru'да карнавал костюмнарының, аксессуарларының киң ассортименты. Белешмәләр өчен телефон 226 40 90. Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Makeup Ателье – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам. Центр Makeup Ателье.